Сәнмесіз эфирда Татарстанның күншығыш хабарлары студияда Резида Шамсуллина бүгінгі программада. Білгішліктері яңа тұрмыш белән турыдан-туры бәйле булган табиблар үзләренең бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Акушер һөнәренә 200 елга якын. Машина йөртү таныклыгы алырга теләп, гаепләнүчеләр эскәмиясенә эләгә. Судта законсыз юл белән ясалма күчермә алу фактлары буенча кузгатылган җинаять эшен карау башланды. Татарстанның төрле районнарыннан 400-ге якын кеше Беларусь һәм Красноярск крае командалары яшь геологларның республика ачык кыр олимпиадасында катнашты. Алар өчен бу кызыклы белем алу тәҗрибәсе генә түгел, укырга кергәндә өстәмә баллар алу мөмкинлеге дә. Татарстанның төрле районнарыннан 400-ге якын катнашучы Беларусь һәм Красноярск крае командалары яшь геологларның республика ачык кыр олимпиадасында катнашты. Алар өчен бу кызыклы белем алу тәҗрибәсе генә түгел, киләчәктә Россиянең югары уку йортларына, геология факультетларына кергәндә өстәмә баллар алу мөмкинлеге дә. Здесь у нас представлен макет Брестской крепости. Биредә бездә Брест ныклыгы макеты тәкъдим ителгән. Миңа калса, аның батырлыгы турында дөньяда һәркем беләдер. Чөнки нәкъ менә ул 1941 елның 22 июнендә утны үз өстенә алган һәм фашистларның беренче һөҗүмнәренә каршы тора. Һәм Старобинск чыганагыннан сельвинит минералы бу геройлар ныклыгын үзебез белән алып килергә мөмкинлек бирде. Владислав Новицкий 9-нчы сыйныфка күчә. Балачактан ул геология белән кызыксына. Олимпиадага тәҗрибә уртаклашырга һәм ярышларда җиңәргә килгән. Аның белән бергә Беларусь Республикасы командасы составында Мария Сафонова. Кыз күргәзмәдәге экспонатларның тарихы турында сөйләде. Наша команда юных геологов Республики Беларусь. Безнең Беларусь Республикасы геологлары командасы җиңүнең 80 еллыгына экспедиция оештырды. Анда без тау тукымнарын җыю өчен иң зур чыганакларны уздык. Яшь геологларның 11-нче республика олимпиадасы ярышлары 4 дисциплинаны үз эченә ала. Гидрология, геология һәйкәлне тасвирлау, минералогия һәм петрография, нефть геологиясы нигезләре. Катнашучыларның күбесе өчен бу уен гына түгел, хыялларына юлда. Балаларның планнарында институтка укырга керү һәм геодезистлар булу. Самое сложное, наверное, не забыть про соревнования. Иң авыры ярышлар турында онытмау, чөнки алар монда бик күп кызыклы күңел ачу программасы. Ярышлардан мөгаен иң катлаулысы минералогия буенча булыр дип саныйм, чөнки анда белемнәр күп булырга тиеш. Мне позвонили из школы, сказали, что... Миңа мәктәптән шалтыраттылар һәм олимпиадага алырга тәкъдим итүләре турында әйттеләр. Һәм мин ризалаштым, командага кердем. Миңа геология ошый, чөнки ул җир төзелеше турында, космос турында күзаллаулар формалаштыра. Миңа моны белү мөһим, миңа бу ошый. Катнашучылар тау тукымнарын өйрәнү өлкәсендә һәм геология фәненең башка өлкәләрендә үзләренең белемнәрен һәм осталыкларын күрсәтәләр. Практикага аерым игътибар бирелә. Цель – это, конечно же, профориентация. Дети обучаются азам и навыкам геологии, гидрогеология, геологический маршрут у нас вчера проходил. Максат әлбәттә профориентация. Балалар геология, гидрогеология нигезләренә һәм күнекмәләренә өйрәнәләр. Бездә кичә геологик маршрут узды. Минералогия буенча күнекмәләр формалаша. Катнашучыларның күбесе, монда бездә 13 яшьтән 18 яшькә кадәргеләр, мәктәпне тәмамлаучылар. Олимпиада мөмкинлекләр бирә. 10 җиңүче, 10 олимпиада призеры. Россия Федерациясының югары уку йортларына геология белгечлеге буенча укырга керү өчен өстәмә баллар да бирә. Олимпиадада җиңүчеләр һәм призерлар 2025 елның 24 июленнән 4 августына кадәр Пермь краенда узачак яшь геологларның 15-нче Бөтенроссия ачык кыр олимпиадасында катнаша алачак. Белгечлекләре яңа тормыш белән турыдан-туры бәйле булган табиблар үзләренең бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Акушер һөнәренә 200 елга якын. ЮВТ 24 төшерү төркеменең көне хатын-кызлар консультациясында башланды. Белгечләр үз эшләрен ни өчен яратканнары турында сөйләделәр. Мы слышим отчетливо стук и биение сердца ребенка. Сердцебиение у нас в норме.
Лейсен Усманова үшін әлі тумаған сабыйның йөрәк тибешен ишетү акушерлыкта иң кызыклысы. Ул бу һөнәрдә инде 8 ел һәм шул вакыт эчендә үзенең сайлауына бер тапкыр да үкенмәгән. Сюда идут люди за помощью, с тем, что все планируют. Монда кешеләр йөклелекне планлаштырганда ярдәм артыннан киләләр. Проблемалы хатын-кызлар бар. Балага уза алмау, бала таба алмау, инде үз эшеңнең нәтиҗәсен күргәч, хатын-кызлар сабыйлары белән килгәндә икеләтә, эшләтә стимул була. Эндорфиннар күләме арта һәм эшлисе килә. Лейсен Марсель кызы Казан медицина университетын тәмамлаган. Башкаладагы клиник хастаханәсе базасында ординатура узган. Башта бала тудыру йортында эшли, үз гаиләсе барлыкка килгәч, хатын-кызлар консультациясына күчә. Я выбрала семью и непосредственно часть выделила. Мин гаиләмне сайладым һәм үз эшемә бер өлешемне бүлеп бирдем. Бала тудыру йортына кайтырга соң түгел, чыннан да миңа йөкле хатыннар белән дә гинекология буенча да эшләве бик ошый. Чөнки баш гел эшләп тора, фикерләү сәләте үсә, тәҗрибә туплыйсың һәм белемнәреңне яңартасың. Ножки, ручки плода, носик видим желудок плода, мочевой пузырь. Если вот так спереди смотрим, видим глазки уже плода. Это 11 недель, 5 дней у нас сейчас. И мы все можем увидеть. Үзине перинаталь диагностика үзәге мөдире Патима Тарсуева ясый. Аның эш стажы 35 ел. Һәм бу еллар дәврендә ул Әлмәт хастаханәсендә хезмәт куя. Акушер-гинекологом я мечтала работать с детства. Очень привлекала. Мин балачактан ук акушер-гинеколог булып эшләргә хыялландым. Һөнәр кечкенә балалары белән җәлеп итте. Минем үземдә дә 3 бала, гомумән миңа бу һөнәр һәр вакыт ошый иде. Үзига күчү мөмкинлекләреңне киңәйтү. Минемчә һәр акушер-гинекологта ультратавыш диагностикасын белергә тиеш. 15 июльдә акушер-гинекологлар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Бүгенге көндә Әлмәт районында 24 шундый белгеч эшли. Почта хезмәткәрләре дә үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Ел сайын ул июльнең 2 якшәмбесенә туры килә. Хат ташучылар, склад хезмәткәрләре, бүлү үзәкләре, бүлек һәм транспорт хезмәте эшчеләре. Алар барысы да хатлар һәм посылкалар адресатка вакытында барып җитсен өчен хезмәт куялар. Сейчас мы принимаем посылки, которые пришли из Казани. Коммуналь түләүләрне, посылкаларны кабул итү, аларны клиентларга тапшыру. Бу пенсионерлар да, яшь кешеләр дә куллана торган почта хезмәтләренең бер өлеше генә. Вакыт белән бергә атлау өчен почтаның смартфоннар өчен үз кушымтасы барлыкка килгән. В этом приложении удобно. Бу кушымтада тизләтелгән рәвештә чиратсыз посылка, хатлар, халыкара хатларны һәм башкаларны җибәрергә мөмкин. Ләкин машина почта операторы белән тере аралашуны алыштыра алмаячак. Алар көн сайын бүлекчәдә төрле яшьтәге, төрле статуслы һәм төрле холыклы кешеләргә хезмәт күрсәтәләр. Хәтта иң бәхәсле мәсьәләләрне дә хәл итәргә тәҗрибә ярдәм итә. В первую очередь, наверное, когда приходит сотрудник на работу. Беренче чиратта хезмәткәр эшкә килгәч, ул эшкә килүен аңларга тиеш. Һәм монда теләсә кайсы предприятиедә һәм оешмадагы кебек үк эшләргә кирәк. Иң мөһиме актив һәм позитив булу. Почта хезмәткәрләре төрле бурычларны үти. Мәсәлән, язылу бүлегендә килешүләр белән эшлиләр. Оешмалар яки шәхси клиентлар биредә газета, журналларга язылалар. Аларны хат ташучылар китерә. Уважаемые коллеги, поздравляю! Хөрмәтле коллегалар, сезне Россия почтасы көне белән котлыйм. Сезгә бары тик яхшылык һәм иң мөһиме рәхмәтле клиентлар телим. Машина йөртү таныклыгы алырга теләп, гаепләнүчеләр эскәмиясенә эләккән. Судта законсыз юл белән ясалма күчермәсен алу фактлары буенча кузгатылган җинаять өчен карау башланды. Әлмәтле алкоголизмнан дәваланганчы машина йөртү хукукларыннан мәхрүм ителгән. Әмма соңнан 3 ел көтәргә теләмәгән һәм ялган документ сатып алган.
Эш материаллары буенча узган елның ноябрендә 64 яшьлек әлмәтле машина йөртү таныклыгын югалткан һәм аларны социаль челтәрләр аша табарга булган. Интернетта ир-атка законны урап узарга һәм 30 меңгә ясалма документлар ясарга тәкъдим итәләр. Ул ризалаша. Ваемсыз тормыш апрельгә кадәр дәвам итә. Таныклыкны тикшергәндә юл патруль хезмәте ялганны ачыклый. Хәзер машина йөртүче суд каршына басты. Утырышта ир-ат роль артында гына акча эшли алуын аңлатты. Мин җыяу йөргәнгә караганда машинада яхшырак йөрим. Тукталышка кадәр 500 метр барам да утырып ял итәргә кирәк. Ни өчен ялган машина йөртү хукукларына риза булуы турындагы сорауга гаепләнүче аларның ясалма икәнен аңламавы хакында белдергән, аның чын документын тапканнарына ышанган һәм табыш өчен акча түләгән. Гаепләү яғы ачыклаганча 3 ел элек ир-ат алкоголизмнан дәваланган һәм наркологиядә исәптә торуы аңа законлы юл белән машина таныклыгын торгызырга мөмкинлек бирмәгән. Ир-атка хокук бирә торган яки бурычлардан азат итә торган ялган таныклыгы куллану маддәсе буенча гаепләү белдерелгән. Аның буенча судья ирекне чикләү, мәҗбүри эшләр яки 1 елга кадәр иректән мәхрүм итү рәвешендә җәза билгели ала. Алдагы утырышларда шаһитлардан сорау алу булачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.